Башланды инде ул 1978 елдан bir көндә калдырмыйча bütün күзәтүләрне алып барам һәм кәгазьгә төшереп барам. 80, 85, даже 90-га хәл туры килә ул. Менә быелгы карның безнең табигать өчен, гомумән авыл хуҗалыгы өчен уңай һәм тискәре яклары нәрсәдә булачак? Безнең климат әкрен генә Казакстан климатына охшамый микән дигән фикерләр бар аларның да. Менә без бәрәңге алу яки бәрәңге утыртуларны вакытында эшлибезме хәзер? Миңа калса ничектер елдан-ел иртәрәккә күчә бара кебек. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез Ватан Татарстан газетасының махсус проекты «Җавап бар» тапшыруының чираттагы чыгарылышын карыйсыз. Безнең бүгенге кунагыбыз халык синоптигы, Балтач районының Яңгул авылыннан килгән кунагыбыз Әмир абый Шәрәфиев. Хәерле көн, Әмир абый. Хәерле көн. Татар газета журналларында, телевидение, радиоларда еш яңгырый халык синоптигы буларак, әмма без сезнең үзегез турында шәхси мәгълүматны бик аз беләбез. Сез кем, ничек кирип киттегез менә бу өлкәгә? Мин үзем Арча районы Уртапшалым авылында туып, шул мәктәптә 10 классны бетергәч, Казан дәүләт университетының география факультетын бетереп, Балтач районы Бирбаш авылына эшкә билгеләндем. Димәк, сез география укытучысы? География укытучысы мин. Менә шул чордан башлап, эшли башлаганнан башлап, минем һава торышы белән кызыксыну ничектер көчәйгәннән көчәя барды да, шул вакыттан бирле мин bir туктаусыз һава торышын, фенологик күзәтүләрне, башка табигатьнең башка күренешләрен күзәтүләрне алып барам. Һәм менә бер көндә калмыйча алып бару уже минем соңарак башланды инде ул 1978 елдан bir көндә калдырмыйча bütün күзәтүләрне алып барам һәм кәгазьгә төшереп барам. Нинди максаттан алындыгыз сез бу эшкә? Безнең бабай да элегрәк кешеләргә әйткәли иде. Менә шул вакытта шулай, шул вакытта шулай дип. Шуннан калгандыр миндә ул, ничектер минем менә шул кызыксыну, табигатьне күзәтү, чагыштыру, һава торышын күзәтү, аны алдан ничектер билгеләргә маташулар, менә шул этәргәндер инде күрәсең көндәлек күзәтүләргә. Менә әйткәннәрнең күбесе турыда килә инде ул, барсы да туры килеп бетмәсә дә, табигатьтә бит шундый үзенең излеклелеге бар, якынча туры килә ул. Менә бу күзәтүләр шактый гына очракларда ярдәм итәләр кайры вакытта. Менә колхозлар бик сорыйлар яны, колхозлар вакытында. Халык та сорый инде ничегрәк булачак, якынча булса да әйтергә тырышасың. Менә шуннан шушы шөгыльгә әйләнде инде ул. Көн сайын күзәтеп барам. Әмир абый, менә сез безгә шундый дәфтәрләр алып килгәнсез. Шундый ничә дәфтәрегез җыелды сезнең? Аларны кайда саклыйсыз һәм менә шуларны гомумән туплап, ниндидер халык сынамышлары, халык табигате формасында китап иттереп чыгару теләгегез юкмы? Бу көндәлекләр үзем өчен генә инде ул. Монда фенологик күзәтүләр, шушында ук язып барыла, истәлекле вакыйгалар да. Бу үзем өчен дип язып барам инде мин моны күбрәк. Но буларны китап итеп чыгаруның кирәге юктыр. Монда шулай ук вафат булган билгеле шәхесләр, авылдашлар, яки булмаса истәлекле вакыйгалар, табигатьтәге үзгәрешләр бөтенесе язылып барыла. Менә шундый дәфтәр формасында алып барам инде мин аны. Уртача температуралар, җилләрнең юнәлешләре, исү көннәре, әйткәнемчә фенологик күзәтүләр, үсемлекләр, хайваннар дөньясы язып барырга тырышам. Менә үзегез үз тормышыгызда, менә шушы күзәтүләрегез белән, шушы язмаларыгыз белән сез ни дәрәҗәдә файдаланасыз? Нәрсә өчен кирәк ул сезгә? Бу миңа менә без үзебез әл булса да, теге яшебез шактый булса да, минем иптәшем бик яшелчә, җиләк-җимеш үстерергә ярата, бакчада эшләргә ярата. Мин үзем шул тирлекләр белән әле сыер асрыйм әле мин, бозауларым бар. Вот менә шушы вакытта ул мәсәлән печәннәр хәзерләгәндә ярдәм итә. Кеше сораштыра, чабык микән, юк микән, яңгыр яумас микән дип, менә шундый вакытларда кирәк инде ул. Аннан соң кырауларны билгеләгәндә, мәсәлән, бүген ябыргамы, юкмы, үсентеләргә иптәшем миннән сорый. Мин әйтәм, бүген япмасаң да була, бүген кырау төшми дип. Менә шундый вакытларда сынамышлар якынча туры килә ул барбер. Барса туры килеп бетмәсә дә, менә ничә проценты туры килә? Менә кайбер елларны 80, 85, даже 90-га хәл туры килә ул, туры килеп тора. Менә мәсәлән,
Быелны әйтеп була, төгәл иттереп әйтеп була. Якынча менә самый кирәк вакытта май айында быел 24 елның майның ахырында, июньнең башында эссе вакыт бар. Һәм шактый коры булачак. Бу бик кирәк вакыт үсемлекләргә. Бик кирәк вакыт. Менә шул вакытта коры булыр дип фаразлап торабыз. Бу турыда инде белешләр кирәк. Үзе кирәк дип санаган кешеләр дә беләләр моны. Авыл хуҗалыгы идарәсендә дә беләләр. Менә шундый корырак вакыт бар. Май ахыры, июньнең башында. Ә менә быелгы карның безнең табигать өчен, гомумән авыл хуҗалыгы өчен уңай һәм тискәре яклары нәрсәдә булачак? Моның дымның хәзер аны тискәре ягы юктыр дип уйлыйм мин хәзерге вакытта. Менә яз өчен. Менә әйтеп торам бит, майда ужанда шактый коры көннәр бар. Көз өчен дә хәзер юк инде ул, ни өчен дигәндә ничә ел рәттән көзләр коры килде. Менә бу языкта шул азрак инкел урыннарда җимерүләр булса гына шундый зыяны булыр дип уйлыйм мин, башкачаның зыянын күрмим мин аның. Вот менә безнең елгалар Вятка акыя инде. Даже менә соңгы елларда Вятка үзәгендә пешәннәр тәбәнәк булып үсә башладым, җитмәгәннән бу. Вот менә хәер быел кар нормаль. Менә без яшьрәк кичкенәрәк вакытта шундый карлы еллар күзәтеләдер иде. Соңгы елларда бит кар бөтенләй булмады. Ә менә быел хәзер кар нормаль. Кирәгеннән артык дип әйтәләр, артык булмаса. Бу әкренләп файдага булыр дип уйлыйм. Сезнең яшьлек безнең балачак кары гына инде бу безнең күргән. Менә шул вакытта. Соңгы елларда яумау белән генә түгел. Соңгы елларда коры булды. Менә мин аны еш кына сөйләшәбез инде. Минем укучыларым Арча районында, Балташ районында кызыксынучылар бар. Гел киңәшеп, менә монда килгәндә дә сөйләштек. Алар белән сөйләшеп торабыз. Бу теге безнең климат әкрен генә Казакстан климатына охшамый микән дигән фикерләр бар аларның да. Бездә климат әкрен генә континентальләшә. Менә мондый карлар, яңгырлар бездә элекке шикелле үк түгел. Корылыкка күчә барабыз дигән сүз бар. Сез моның белән килешәсезме? Һәм менә үзегезнең күзәтүләрегездән карап бу майдан нәрсә әйтә аласыз? Элекке шикелле үк түгел. Явым-төшемнәр күләме соңгы берничә 30-40 елда кимеде ул явым-төшемнәр күләме. Бу дөрес, ләкин табигатьтә бит цикллар бар. Менә аны кайбер галимнәр бүлеп йөртәләр 99 еллык, 33 еллык, 11 еллык, 5 ел ярымлык цикллар дип бүлеп йөртәләр. Табигать шундый цикллардан тора ул. Менә бу цикллар акрынлап кабатланып тора. Мәсәлән, менә берничә ел рәттән коры булды. Аннан соң шактый җәй дымлы булды. Менә бу шушы циклларга бәйледер дип уйлыйбыз инде без аны. Географлар шулай дип уйлыйбыз, циклларга бәйледер дип. Менә алдагы җәйдә тоже башы шактый коры көтелә. Мондый карның күптән булганы юк бит. Мондый кар булган икән, оказывается, мин үземнең дәфтәрләремнән карадым. 78 елны булган, ул елның ташу бик көчле булды. 78 2005 елны булган ул. Вот 2005 елны. Вот 13 елны булган, 13 елны булган шактый гына кар. Менә 23 белән 24-тә, 10 елдан соң, якынча 11 ел. Менә кар шактый күп. Бу зыянга түгел. Явым-төшемнәр әкренләп кими. Менә ул ягы бар. Ә нәрсә белән бәйле ул аларның кимүе? Ул күрәсең, менә бу безнең бит инде төп безне дым белән тәэмин итә торган фактор Төньяк Атлантика агымы. Вот менә бу Төньяк Атлантика агымына бәйле ул. Төньяк Атлантика агымы үзенең юнәлешен әкренләп үзгәртә. Яки теге Англиядән төньяк тарафы үтә, яки ничектер, яки үзгәртә, яки аның су күләме кими. Менә шул вакытта күрәсең шушындый цикллар буладыр инде ул. Дым җитмәүдән килеп чыга бит инде ул курлык. Дымны безгә тәэмин итеп торучы Атлантик океан шулай бит. Атлантик океанның һава массалары килү кими. Димәк, монда Төньяк Атлантика агымының тәэсире зур. Гомумән соңгы арада табигать шундый бераз көйсезләнде дип әйтикме, Тукайча җилдә вакытында исеп, яңгырда вакытында ява дигән шундый тасвирламадан без чыгып киттек кебек. Ничектер менә җәй көне яңгырлар булса, алар давыллы һәм бик яшенле яңгыр яуган саен. Кар күп яуды, кайбер җәйләр нык коры. Менә шундый кискен үзгәрешләр алар нәрсә белән, табигать көйсезлекләре нәрсә белән бәйле? Аны бик күп аңлатырга маташалар инде.
Ошол мен бары шулай дип кенә аңлата алам. Бу цикллар инде булган ул электронный курлыклар да булган, давыллар да булган. Менә шул цикллар белән бәйле булырга тиеш ул. Табигатьнең үзенең цикллары бар бит. Әнә Великий потоп дип бар инде ул. Теге дини китапларда шулай бит. Теге Нух пәйгамбәр көймәсе дип бар бит әле. Ул бит бөтен дөньяны субасы булмаган ул. Ул якынча менә шушы Фарсы култыгы тирәсендә булган хәлләр бит инде бу. Шушы вакытта шундый климат булган анда. Хәзер менә ул тирәләр ярым чүл бөтенесе. Между прочим, чүлләрдә яңгыр яву бик куркыныч, бездәгедән куркынычрак. Су басу була чүлдә яңгыр яуса. Ни өчен дигәндә, суларның ага торган юллары күмелгән була. Менә бездә ул яктан Тукайның әйткәнчә ук булмаса да һава торышы, акырынап кырга таба барса да зарланырлык түгел. Аллага шөкер, менә Ужымнар быел карап йөрим мин. Бу көздән алар начаррак кирделәр, куру булу аркасында. Шулай да ужымнар әйбәт кенә чыгып киләләр. Ә сезнең үзегезнең күзәтүләрегездән чыгып, менә ул цикллар ничә елдан ничә елга кабатлана? Безнең гомер бит инде ул менә күзәтү вакытын гына карасак та 40-50 ел. Ул ике циклга да тулмый әле ул. Менә якынча 11 елга кабатлана. Кабатланып бара 11 елдан 11 елга. Менә әйтеп күрсәттем бит мин нинди ташулар булды дип. 78дә бик көчле ташу булды ул. Менә минем дәфтәрләргә язып куйган инде ул. 78дә ул. Шуннан гел кабатланып бара ул якынча. Теге ел сайын су басу ни булмый. Безгә теге гел су басуларны әйтәләр дип без бит, алар төрлесе төрле җирдә булалар ул су басулар. Хай информация күп кешедә. Мәсәлән, су басу күптән булганы юк. Безнең Арча Балтач районнарында күптән су басу булганы юк, артык күп итеп су басу булганы юк. Әмир абый, һава торышын фаразлар өчен, менә шундый фаразлар ясау өчен нинди билгеләргә игътибар итәргә кирәк? Сез нинди билгеләр буенча фаразлыйсыз аларны? Иң беренче ул бит һава торышы ел вакытларына карап күзәтелә инде ул. Менә безнең 4 төп ел вакыты бар: кыш, яз, җәй, көз. Менә халыкта шундый гыйбарә бик ныклап урнашкан. Кышка ашап җәй килә дип. Мәсәлән, кыш көне бер вакыт кар булган икән, шул вакытта җәй көне яңгыр була дип. Бу якынча туры килә. Кышка ашап җәй килә. Мәсәлән, кыш салкын булган икән, җәй иссез булырга тиеш, ансы дөрес. Якынча туры килә ул. Но шулай да барыбер игътибар итәргә кирәк инде. Мәсәлән, каргаларның килгәне шактый. Каргалар өйә ясамый. Тик өчеп йөриләр, өйә ясамыйлар. Китәләрме соң алар? Хәзерге каргалар китмиләр. Менә алар килде, кара каргалар тик йөриләр, өйә ясамыйлар. Бу нәрсәне күрсәтә? Кеше аны элек күзәткән. Бу шуны күзәтә, әле димәк йомырка салырга иртә. Димәк салкын, булар йомырка салмый әле. Алар йомырка салыр вакыт җиткәч ясый ясый башлый. Булар каргалар так просто йөриләр. Алар бит менә бик кызык. Киткәндә дә бит алар суыктан куркып китми. Алар ашарга булмаганнан китә, кар каплагач. Менә ашарга чыга башлагач кайталар алар. Менә хәзер алар ясый башласа, иркенләп әйтергә була. Менә бүген хут суыгы чыкты, 40 көнлек. 7 февральдән 20 мартка хәтле бара торган хут суыгы бүген чыкты. Менә шушыннан соң уже каргалар ясый башларга мөмкин. Көннәр язга киткәч кенә ясыйлар. Йомырка салырга кирәк чөнки. Йомырка суыкка чыдамый. Аны гел басып утырып булмый бит. Шуңа күрә алар беләләр табигатьне. Менә шул үсемлекләр, хайваннар дөньясын карап, якынча чамалап әйтергә мөмкин. Сыерчыкларны кайчан көтәбез без? Сыерчыклар соңрак киләләр. Менә бу яз әле килмичә тора, бик нык тота. Менә бүген мәсәлән 17 градус безнең Яңгул авылында, иртә белән -17 градус. Бу якынча февральнең икенче яртысына хаш температура. Мартның икенче яртысы түгел, бер ай элегрәк булган температура менә бу. Менә шушылай нык тору әйбәт таның. Ул аннан соң әкренләп чынлап торып җылыга китәчәк. Менә бер нәрсә бар. Май айындагы 2 эшне пешергән әйбер бер курылык бар. Курак вакыт самый кирәк вакытта. Аннан соң менә хәзер әйтәм. Май ахырында бер кырау бар. Уңайсыз вакытта. Уңайсыз вакытта. Менә самый үсемлекләр үскән вакытта бу бит кеше бакча белән дә шөгыльләнә бик күп. Менә шушы майның уртасы тирәсендә ул бер кырау күзәтелергә мөмкин. Әле була дип әйтеп булмый аны. Ул вакытта температура июль аенда шактый төшүп алган, салкынча булып алган. Бу кырауны күрсәтә.
Җәйнен инде ник көтәбез үз быел? Җәй нормальный, җәй була инде, шактый эссе, җәй була ул. Но менә былтыр бит хәтерләсәгез, җәй июльдә генә башланды. Хәтерлисең бик, июнь ае салкынча булды. Әйе. Быел алай булмаячак. Быел җәй июньнән үк башлана, май ахырыннан үк башланачак быел. Былтыр чын җәй башланды июльдә генә, июнь салкынча булды. Быел җәй иртәрәк килә. Но яз узын була, менә ул ягы бар. Менә уже мартның уртасыннан башланды ул, почти майның ахырына хәтле яз барачак әле. Evet, ondan кисәк эсселәтә. Кисәк аннан соң җәй башлана. Теге яздан җәйгә күчү кинәтрәк булырга мөмкин. Былтыргы шикелле түгел. Сез үзегез гидрометцентр фаразларын тыңлыйсызмы? Яки үзегезнең көндәлегез буенча яшисезме? Тыңлыйм мин аларны. Туры киләме сезнең фаразларыгыз белән аларның фаразлары? Аның туры килгәне бар, туры килмәгәне бар. Менә укыйм инде, Переведенцевның әйткәннәрендә дип барам, алар бит приборлар белән, спутниклар белән эш итәләр инде алар. Ну, алай да ул бит туры килеп бетми алай юк та. Ни өчен дигәндә, хаватыр шундый нәрсә бит инде ул. Булай да тегеләй дә үзгәрә мөмкин. Но мин аларның әйткән фаразларынан файдаланам. Алар глобальрак фаразны әйтәләр, зуррак вакытка фаразны әйтәләр. Сез ничә көнгә фаразлыйсыз? Менә мин аны күбрәк инде менә кеше бит кеше сорый ул менә. Пешән өстендә сорый башлый ул. Әле утыртыйкмы, чыгарыйкмы помидорларны мәсәлән тышка дип, менә шул вакытларда мин кыскарак срокларга әйтәм. Көтүгә чыкканда бүген яңа. Көтүгә чыкканда. Туры килгәне бармы соң менә? Туры килгәне һәм килмәгәне үзегезнең авылдашларыгызның сезгә нинди шелтә белдергәне юкмы? Бар. Самат дигән авылдаш бар минем, безнең күрше инде, ул көтүгә чыгып бар. Амирай бүген явамы ди. Ява дидем, 9-нчы яртыдан тозны көне буе яуды. Безнең Самат кайтып бара икән көтүдән мырлый. Әмирнең авызын төяргә кирәк аның, көне буе яуды дип әйтә ди. Көтү дип әйтеп алайса, мин ялгыш атып куйып Икенче көнне чыгып бара Самат, әлеге дә баягы миннән сорый, Амирай явам бүген ди, көтүгә чыгып бара. Моны миңа җиткергәннәр ие сүзен. Мин ишетмәмешкә салыштым. Тагын көне буе яуды. Самат әйтә ди, ул сыбылыш белгәнне әйтмәгән дип әйтә. Ничек әйтсәң дә Шулай ярап. ничек тә ярамый. Фаразлан. Сезнең менә бу күзәтүләрегез белән, көндәлекләрегез белән фәнни оешмалар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре кызыксынганы юкмы? Bütün председательләр сорыйлар. Аша Балташ районында. Илгәрәк күп сорыйлар, хәсирәгенә но сорыйлар. Даже көндәлекне алып бирмичә калдырганнар да бар. Менә бу Арча районының бер колхоз председателе күп мисра бирдем көндәлекне. 6 еллык көндәлегем шунда китте. Югалткандыр инде ул аны. Шүрел дигән авылды беләсез Арча районы. Беләм, әйе. Менә минем тишле специально килеп алды, шул килеп калды. Бәлки ул хәзер безне тыңлап, сезнең көндәлегегезне кире китереп бирер. Ул элек үк булган хәл инде. Теге гасырда ук булган хәл. Безнең халык бит инде сынамышлар буенча да яшәргә ярата. Үзләренчә фаразларга. Менә шушы халык сынамышларына ышанырга ярыймы? Ярый. Алар туры киләме? Килә ул. Аның кайберләре бар, просто теге ырымнар дип кенә дә әйтәләр. Ну, халык сынамышлары килә, якынча туры килә. Туры килә ул. Менә бигрәк тә, менә мин әйтер идем, безнең Балташ районында утмурт милләтләре күп инде, утмуртлар бар. Менә алар табигатькә якынрак халык. Алар төгәлрәк әйтәләр. Аларда шундый сынамышлар бар. Исен китерәләр бездә. Менә алар төгәл әйтәләр. Ничек буласын, алар төгәлрәк билгели. Алар табигатькә якынрак халык безгә караганда. Безнең бит татарлар элек монда юк, бу табигатьтә яшәмәгәннәр дә алар. Соңрак килгән без ичендә без монда. Алар гомер буе шунда яшәгән, аларның менә шулай туры килә. Аларның картлар бик беләләр. Бәлки ул мәҗүсилек белән дә бәйле. Мәҗүсилек белән дә бәйле. Аларның бит әле мәҗүсиләр дә бар. Мәсәлән, Тагашур дигән авыл бөтенесе мәҗүси алар. Алар теге христианга басмаганнар. Аларның картлары бик белеп әйтәләр, менә сораштырып була. Алар даже җиргә утырып карый әбиләр. Яшьчә утырыр өчен Хәзердә. Хәзердә җиргә утырып карыйлар. Чыкмыйсыз бакчага, битте, пока җир суык. Утырып карыйлар менә әбиләр, так просто. Без календарь буенча яшибез. Без календарь буенча йөрибез. Алар менә җиргә чыгып утырып карый. Утырмыйсыз пока итә. Менә без бәрәңге алу яки бәрәңге утыртуларны вакытында эшлибезме хәзер? Миңа калса ничектер елдан-ел иртәрәккә күчә бара кебек. Ул хәзер бит менә
ашыгабыз хәзер, ашыгабыз. Әнә ул традицияларны саклауда кими башлады хәзер. Аннан соң бит инде менә уйлап карасаң, ул бәрәңгене аның бит үчәсе бар, җиргә туфракка суы кермичә алырга ярамый. Ул бит аннан соң авыруларга бирешә торган була. Ашыгабыз хәзер. Иң уңайлы вакыты менә бәрәңгене кайчан утыртыра һәм кайчан алырга кирәк? Иң уңай вакыты менә безнекеләр ранний белән мауга башлалар. Ранний сорт бәрәңге белән тиз өлгерә торган. Безгә бармый ул бәрәңгеләр. Ул әнә шул предпринимательләр өчен генә сатырга гына бара инде ул. Иң уңай вакыт бәрәңге утыртуның яз көне. Шумыр чәчәк атып бетергәннән соң утыртсаң шәп инде, көз көне симән көненнән соң казыйлар. Симән көне була ул 14 сентябрь. Менә 14 сентябрьдән соң сабакларын урсаң ярый уже. Элек шулай эшләр, туфракка суык кергәнне ярата, бәрәңге ныгырга тиеш. Без бит инде көн кыры булганда тизрәк алып бетергә дип ашыгабыз хәзер. Утыртканда да туфракка күпмедер җылы кермичә бәрәңге тишелми генә ул. Утырт апрель ахырында. Ул барыбер тишелмәячәк ул. Белгілі бір градусқа жетмейше бәрәңге тишелмей ул. Но менә казыганда туфракка суык кергәч казу әйбәт бәрәңге нык була. Авыруларга бирешми торган була. Элекке сортлар хәзер ул лорық сортлары юк бит инде алар. Бик сирәк калдылар. Хәзерге сортлар алар 3-4 елга чыдый. Үзеннән үзе бетәләр алар. Хәзер бит инде безнең бакча эшләре башланачак. Инде күп халык үсентеләр үстерә хәзер. Кайсы яшелчәне кайсы вакытта чыгарып утырту, урамга утырту, теплицага утырту кайсы вакытта әйбәт? Теплицага утырту ан ел круглый үстереп була инде аны почти. Теплицага менә туфракка чыгару инде ул обязательно бездә чын ныклы ни булу өчен 20 айлардан соң чыгарсаң әйбәт инде ул. Ул шундый еллар бар, июньдә дә кырау чыга ул даже. Но үсемлек ныгач аны саклау җайлы. Өстенә яуып маташабыз бит инде. Без барбер менә шул 20 айлардан соң туфракка җылы кергән була инде, якынча. Утыртсаң ярый. Кишерләр андый тамразыкларны иртә утырту файдалырак инде. Иртәрәк утырсаң әйбәт. Алар салкыннан курыкмыйлар. Алар салкыннан курыкмыйлар. Үзегез бүген нинди бакча эшләре белән шөгыльләнәсез? Мин күбрәк үзем җиләк-җимеш белән шөгыльләнәм инде бакчада. Яшелчә белән иптәшем шөгыльләнә, мин үзем күбрәк терлек белән маташам инде. Әле сыер асрыйм мин, бозаулар бар. Җиләк-җимеш агачларын үзем карыйм, яшелчә белән иптәшем маташа. 2 теплица бар, менә шул теплицалардан соң грунтта, ачык урында 6 суты яшелчә бакчасы бар безнең, яшелчә генә 6 сутыда үсә. Бәрәңгене санамыйчы. Вот. Ана ул иптәшем маташа. Ну балалар булышалар инде кайтканда. Иң киң таралган билгеләр нинди фаразлаганда? Менә сез табигатьнең нинди билгеләре буенча фаразлыйсыз? Ул кышлар буенчамы яки үсемлекләр, агачлары буенчамы, явым-төшемнәре буенчамы, нәрсәләр буенча еллык фаразларны төзисез? Табигатьнең ул фаразларлык объектлары күп аның. Иң беренче менә бу ел вакытларын чагыштырырга кирәк. Кыш белән җәйне, яз белән көзне, аннан соң бик күп нәрсәгә карап белеп була. Мәсәлән, табигатьнең бик күп компонентлары бар бит. Тал псиләренә карап та чамалап әйтеп була. Аннан соң явым-төшемнәр күләменә, карның күләменә карап әйтеп була. Аннан соң беренче кырауларны менә шушы булган суыкларга карап әйтеп була. Аннан инде теге менә хәзер фәннирәк дип әйтсәк, һава массаларына карап әйтеп була. Һава массаларына карап. Менә әле әйтеп тордым бит, каргалар үй ясамый. Димәк, әле син яз килеп җитми. Вот. Менә шундый табигатьнең бик күп компонентлары әйтә аны. Вакыт дип. Менә мәсәлән, бәрәңгенең өлгергәнен күрсәтә торган әйберләр бар тоже. Аны күзәткән кеше генә белә инде. Туфрак ярылып китә, мәсәлән, бәрәңге әйбәт үссә, ярылып киткән була. Сабаклар кия башлый аның. Иртәрәк кырау төшкән икән аны, теге бәрәңгене тотудан мәгънә юк инде, шулай бит. Ул яклары бар менә. Бик күп табигать күзәтсәң бик күп компонентларын әйтеп тора. Менә шулай булырга тиеш дип әйтеп торалар. Татарстанда сезнең кебек халык синоптиклары күпме? Сез бер-берегез белән аралашасызмы? Күп. Мәсәлән, Башта шарайында Рәис Шакуров бар. Вот. Утмуртлар бар, менә минем таныш утмуртлар.
Алар барсы да сезнең яклар. Мәсәлән, Камар ягы белән Казан арты ул бит инде барыбер ике төрлерәк климат. Әйе. Ул якныкылар бармы? Аралашасызмы алар белән? Мен андагы синоптиклар белән аралашкан юк, но Нижнекамский телевидение сигел миннән сорый. Бездән сорый. Сезнең әйткәннәр менә ул якка туры киләме соң? Киләдер инде, сорамаслар килмәсә. Киләдер сорый, айга бер айда сорамыйча калганнар юк. Менә Әмир абый, сезнең кебек халык синоптикларына игътибар җитәме? Менә сезнең күзәтүләр, сезнең эзләнүләр ниндидер фәнни эшләргә нигез иттереп алырлык түгел микән? Яки сезгә ничектер менә фәнни хезмәткәрләр тарафыннан ул дәлилләнмәгән, расланмаган дигән караш юкмы? Юк, алай фәнни хезмәткәрләрнең килгәне юк, но минем эшләр белән диплом яклаган кешеләр бар, югары белем алганда. Сорап торалар. Менә Арча районыннан да булды, үземнең укучылар да булды. Аннан соң нидән Күкмара ягыннан килеп алып, даныйларны алып киттеләр менә шул диплом яклар өчен, нәтиҗәләр ясар өчен. Мин ярдәм итәргә тырышам, мөмкин кадәр. Бүген әле менә Казанга барганда уже бер фермер шалтырата минем туган яктан ничегрәк булачак дип. Менә әле машинада барганда шалтыратты ул. Шундый сорыйлар. Кирәк кешеләр, кызыксынган кешеләр бар. Менә үземнең укучылар бар. Укучылар бу сезнең мәктәптә укыган укучылар бар? Мин укыткан укучылар, кызыксынучылар бар, шулай. Сезнең юлны дәвам итә. Минем юлны дәвам итәләр, әйтеп торалар. Менә сезнең кебек шундый халыкчан синоптикларга нидер берләшү, берләшмә, бер-береңне өйрәтү кирәк түгелме? Ничә уйлыйсыз? Белмим, бу турыда минем уйлаганым да юк. Но булай теге күрешкәндә, шул алдан әйтеп әзрәк фаразлаучылар була инде ул. Шурашып сөйләшәбез инде, әйдән мин күбрәк удмуртлар белән сөйләшәм инде. Үзем белеп бетермәгән нәрсәләрне дә сорыйм мин алардан, ничек булачак дип. Алар да агач кайрысына карап та әйтәләр. Ничек нәрсә буласың? Кайрыларга карап, мәсәлән, зирек кайрысына карап, яз ничегрәк килә. Аларның шундый, алар бик табигать белән бәйле халык бит. Алар табигать халкы. Табигатьтә дә идә дә матур һава торышы теләп, әлеге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Әгәр сезнең кызыксындырган сораулар, борчыган темалар, мәсьәләләр булса, әлеге чыгарылышның астында үзегезнең сорауларыгызны язып калдыра аласыз, хөрмәтле тамашачылар. Һәр сорауга җавап бар.